татар телен 13 пунктта татар телен күргә һәм шулай ук 14 пунктта туган телгә килгәндә менә урысча инде ул родной язык телләр монда да буталып калмаска кирәк. Күбесе бигрәк тә менә яшьләр бигрәк тә татар телен белмәгән яшьләр, алар хаталанып үзләренең туган телләрен Рәсәйдә булса урыс теле дип уйлаулары ихтимал, бу хаталы уйлау системасы дип әйтергә кирәк. Мисал өчен Төркиядә туган булсалар һәм төрекчә генә белә, татарча белмәсә, ул әйтергә ихтимал минем төрекчә телем, туган телем дип, ләкин бу дөрес түгел, бу хакыйкатькә туры килми торган әйбер. Сезнең туган телегез татар теле икәнлеген аңларга тиеш. Хәтта татарча белмәсә дә кеше үзенең туган телен. Туган телен белү шарт түгел, татар телен куйганда. Сезнең менә шушы туган телен белмәгән күп төрле милләтләр бар. Мисал өчен Европа илендә караганда да, Европада бит мисал өчен Франциядә французлар гына яши дигән фикер хаталы фикер. Анда хәтта француз телен белмәгән башка милләт һәм киресенчә француз телен генә белгән башка милләтләрдә яшиләр икәнлеген без онытмаска тиешбез. Төрле бургутларында борынгы цивилизацияларның дан калган милләтләр бар икәнлеген аңларга тиешбез. Аларның күбесенең туган телләре югалып беткән булса да, зәгыйфь дәрәҗәдә, ягъни 30-40 сүз белән генә тәшкил иткән милләтләр. Безнең телебез ул телләр арасында мөгъҗиза, безнең математик тел. Безнең татар теле уникаль ягы бар, тагын уникаль ягы бар. Бөтен тарихи вазгыятьләрдән татар теле нәрсә белән 3 төрле язу белән чыкты. Безнең Коръән графикасында язабыз. Беренчесе, ягъни туган көнебездән дигәндә, милләтебезнең туган көннән бирле без Коръән графикасында язабыз. Икенчесе, безгә шушы Коръән графикасыннан безне мәхрүм итәм дип, латин графикасын безгә йөкләделәр. Латин графикасында язырга өйрәнеп, иң беренче эшләгән татарларның бер татар милләтеннән булган бер галим латин графикасында тәфсир язып калдырган. Һәм инде Кирилл графикасына күчкәннән соң да без югалып калмаган. Безнең Кирилл графикасында да безнең төгәл кагыйдәләргә туры килгән, төпле кагыйдәләргә туры килгән язу телебез бар. Бу безнең телебезнең мөгъҗизасы. Бу безнең милләтебезнең мөгъҗизасы. Бу безнең казанышыбыз. Моны казаныш булар кабул итәргә кирәк һәм кадерен белергә кирәк һәм моны без калдыра алыр өчен балаларыбызга үзебезнең милләтебездә туган телегез дигәндә үзебезнең телебезне татарский язык, татар теле дип куярга тиешбез. Һәм шулай анда бер милләтегез дигән урыны инде бу инде 16-нчы пункт ул бик тә безнең өчен әһәмиятле пункт. Милләтебезгә килгәндә анда менә ялгышып башка рәвештә язырга кирәкми. Анда татар дип кенә дә язырга ярамый икән. Шу менә хәзер генә ачыкланды. Урыс телендә нәкъ татарин дип язырга кирәк икән. Яки татарка дип. Яки татарка дип. Менә рәхмәт ниткән өчен, теге искә төшергән өчен. Татарин яки татарка дип язырга икән. Урыс телендә барганга күрә, менә бу перепись населения ул бит федераль, шуңа күрә урыс телендә барганга күрә, аңа менә шунда бик әһәмиятле карарга кирәк. Дөрес язмасаң, синең тавышың югалып кала икәнлеген аңларга кирәк безгә. Безгә дөрес язырга кирәк, бөтен берне төгәл язырга кирәк. Татар халкы ул кая гына яшәсә дә, менә мин күпме татарларны карыйм, Америкада яшәгән татарлар алар шартлатып инглиз телен беләләр, американ инглиз телен беләләр, Англиядә яшәгәннәр Англиянең инглиз телен беләләр. Кая гына яшәсәләр дә ул илнең телләрен беләбез без. Кытайда яшәгән татар Кытайларга караганда яхшырак Кытай телен белә. Менә мисал өчен генә әйтәсем килә. Андыйларны мин берничәне күрү белән шаккаттым. Татарча да әзме белә, ләкин Кытай телен инде яхшы белә. Бездә Рәсәйдә яшәгәнгә күрә урыс телен яхшы белә торган милләт. Шуңа күрә инде безгә анкеталарны язганда да, менә шушы тутырганда да милләтегез дигәндә урыс телендә инде ул алар татарка дип язалар. Шул татарка дип язырга мен сезгә киңәш итәм. Сезнең тавышыгыз югалмасын өчен ни өчен кирәк бу дигән сорауга җавап бирәм дә, аннан соң башка мәсьәләләргә күчә алабыз. Безгә бу кирәк бүгенге көндәге безнең халкыбыз өчен дә һәм киләсе буыннар өчен дә кирәк.
безнең халкыбызның санына карап, безнең халкыбыз белән санашу тәэмин итә. Халкыбыз аз булса, безнең белән аз санашачаклар, бөтен галәм санашачак безнең аз. Халкыбыз күп булса, безнең белән бөтен галәм санашачак күп санлы милләт дип. Безгә аз санлы милләт калдык пыстыгы булу кирәкми. Безгә кирәк үзебезнең борынгы ата-бабаларыбыз каршында шул аманатны кулыбызга алып, киләсе буыннарга тапшырып калдыра алу безнең ул өстебездәге зур йөкләмә. Шуны үтәп, йырып чыгарга һәр татарга язсын. Амин. Шулай булса, менә урыс телендә бар бит шундый канатлы сүз әйме, против лома нет приема дигәйме. Димәк инде никадәр көчле, никадәр куәтле безнең белән идарә итә алмаячаклар, безгә инде нәрсәдер көчләп таба алмаячаклар һәм без үзебезнең мәнфәгатьләребезне яклый алачакбыз. Монысы да бит мөһим. Бит менә сез әйткән Кытайда кайткан Базарбай безнең әле күптән түгел сезнең урында утырып безнең белән әңгәмә булган иде. Кытайча да, татарча да бик әйбәт белә. Дөрестән дә милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә, алар белән горурланырга мөмкин. Тагын бер сорау бирәсе килә хәзрәт сезгә. Менә Россия Федерациясендә якынча 20 миллион тирәсе мөселман бар дип әйтәләр. Ул саны арта бара һәм аларның күпчелеге инде безнең Россия Федерациясендә 2нче урынны тәшкил иткән милләттәшләребез. Шулай ук зур санны алып тораймы. Һәм кайбер милләттәшләребез, гомумән кайбер кешеләр арасында мин үз милләтемне күрсәтмим, мин мөселман дип кенә күрсәтәм менә халык санын алуда дигән шундый сүзләр дә колагыма керде. Менә бу мәсьәләгә ничек карыйсыз? Бу инде динилек монда урынлымы менә бу чиратта? Бу урында әлбәттә ул тиге бераз гына аларның тарафыннан тар фикерләү системасына таянган менә шушы аң инде ул безнең ул кеше үзенең күңелендә менә мин күбрәк мөселман татарга караганда дип уйлап үзенең йөрәген өстеннән күкрәген сыйпап утыру ихтимал. Ләкин алай сыйпап утыру белән ул безнең динебезне саклап калган һәм милләтебезне саклап калган милләтебезне саклап калган дингә зыян китерүе бар. Аның менә шулай йөрәк өстен, күкрәк өстен сыйпап утырып, мин мөселман гына дип уйлап утыруында әлбәттә милләткә зыян салу ихтималы бар. Ник дисәгез, иң беренче иттереп ул без аңларга тиешбез галәмдә, ягъни дөньяда, бөтен дөньяда шулай итеп инде кабул ителгән татар милләтен мөселман милләте дип санау. Һәм инде мисал өчен берәр башка милләт әһле, монда мин төгәл әйтмим, анда урысмы яки башка милләтме әйтмим, берәр милләт әһле, башка милләт әһле ислам динен кабул итә калса, революция катары булганда ул татарлашты дип әйтә торган булганнар. Татарлашты. Беренчедән, икенчедән безнең шул кадәр уникаль тел, нинди генә безнең телне белгән кеше, татар телен белгән кеше, ул бер Аллаһка гына табына ала. Менә нинди генә Аллаһтан башка атамалы булган табыну чараларын күрсәк инде, менә татар телендә бит бухка табынам дип әйтү колакка ятмый. Кеше нәрсәгә дип шикләнеп кала, сорый, яңадан сорый. Аллаһка табынам дигәндә шунда аңлаешлы булып килә. Безнең телебезнең уникальлеге, безнең милләтебезнең уникальлеге шунда. Безнең милләтебезнең табигаты да, безнең телебезнең дә структурасы фәкать менә шушы безнең мөселманлыгыбызга хезмәт куюда сугарылган. Булай гына түгел. Милләтебезгә хезмәт куюда сугарылмаса бер хәл, ләкин 1100 ел буе безнең милләтебезне дин үстергән, динебезне милләт үстергән. Шуңа күрә икесе арасында кереп, анда үзеңнең чүеңне кагып ятуда бер нинди хикмәт юк икәнлеген аңласалар да, димәк, ниндидер көчләр безнең милләт белән дин арасында чү кагырга турушулары безнең өчен ачыкланып кала инде, әгәр дә шулай кайберәүләре ахмак фикер әйтәләр икән. Бу ахмак фикер, әгәр дә милләтең белән татар кешесе буларак, 1100 ел буе ислам динендә булган татар кешесе буларак, милләтең белән динең арасында
айырмалык эзлисең икән, бу наданлыкның гына балкышы булып кала икәнлеген аңларга тиешбез. Хәзер менә сезнең сүзләрегездә үзем өчен бик кыйммәтле шундый нәрсә булды ул да булса безнең телебезнең, динебез тарафыннан менә гыйбадәт өчен яратылуы һәм бөтен Аллаһ Тәгаләнең кануннарына шушы гыйбадәт өчен туры килүе. Димәк инде бу Аллаһ Тәгаләдән иңдерелгән махсус безнең өммәтебезгә генә түгел, безнең халкыбызга, милләтебезгә шушы тел бүләк итеп бирелгән икән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Ул юкату безнең милләтебез димәк. Шушы телен файдалана икән тормышында, көнкүрешендә, гыйбадәттә ул милләт булып та сакланачак. Ләкин менә сезнең урыныгызда булган кайбер галимнәр төрле фикердә. Менә милләтне дин саклап калды диючеләр бар. Киресенчә, динне милләт саклап калды диючеләр бар. Сез үзегез нинди фикердә? Менә безнең милләтебездән дә күп бәла каза, шундый авырлыклар күргән милләт башка юктыр инде. Безнең очракта бу бара симфония бара. Ягъни менә милләтне дин дә милләтне саклый. Менә милләтне дин һәм шулай ук милләт тә динне саклый. Кайсы очракта нинди ягы белән дин милләтне саклый? Дин бер каяда язылмаган, фақат диндә генә күрсәтелгән безгә ориентирларны бирә. Менә мисал өчен, анда исеткечне эчүгә килгәндә, исеткеч ул зыянлымы, файдалымы? Исеткечнең зыянлымы, файдалымы икәнлеге турында төрле табиб төрлечә сөйли. Исеткечнең җәмгыятькә зыянлымы, файдалымы икәнлеге турында төрле социолог төрлечә сөйли. Төрле фикер иясе төрлечә сөйли. Төрле философ төрлечә сөйли. Менә бу төрлелек кешегә аңларга ярдәм итми, аны бутап кына бетерә. Гади кешене, менә үзенең тормышы буенча яшәүче кешене бутап кына бетерә. Һәм шул кеше сорый: "Нинди ничек соң ул?" ди. Исеткеч ничек ди? Без әйтәбез, бөтен исеткән әйбер харам, зыянлы, бетте. Менә бу диннең милләтебезгә хезмәте. Диннән татар кешесе ориентир алды да, шуның белән яши башлады. Да чәчәк атып тормыш курды. Чәчәк атып тормыш курганнан соң нәрсә турында уйланды? Мин ничек менә шул, мин татар кешесе буларак, татар милләте буларак, ничек шул дингә хезмәт куйым икән дип уйлап куйды. Менә әлхәмдүлилләһ, һәр мөмкинлек бар, тәфсирләр бастырык әле диеп, моннан 150 ел элек безнең халкыбызна 200 ел элек дип әйтсәк күп була инде, 150 ел элек мөмкинлек туу белән китаплар, тәфсирләр, менә сез күз алдамаслык дәрәҗәдә Казанда бит гарәп телендә, чиста гарәп телендә хәзерге көнгә кадәр булган тарихчылар сүз белән әйткәндә ранний средневековьеда инде бастырылган борынгы авторлар чиста гарәп телендә Казан шәһәрендә, менә шул шәһәрдә бастырылып, халкыбызга сатылып битеп барган бик күп китаплар. Беренче басма Коръән дә бит инде безнең татарлар тарафыннан. Әлбәттә, Коръән Кәримгә килгәндә, ул инде Коръән Кәрим ул безнең өчен, безнең халкыбызның җәүһәре, безнең халкыбыз өчен ул бөтен, хәтта бер нәрсәсен укый белмәгән чиракта да кеше үзенең анда машинасының киштәсендәме, өендә, шкафтамы Коръән саклап булса да, әнә шул ул Коръәнне саклый, ул Коръән нәрсә, аның өен саклый. Хәтта нинди генә үзенең наданлыгы белән нинди генә хаталар эшләсә дә, аны әнә шул изге китап саклап килеп бара, һәм кеше нәрсә, үзенең 60-65 яшенә җиткәннән соң барыбер шул мәчеткә барып җитә, Алла рәхмәтенә ябыша. Менә шул инде менә монда да үзенең тормышы белән кеше башта динне сакласа, аның ахыргы минутларында дингә килеп җитүе бу диннең аны саклауы булып санала. Диннең аны саклауы булып санала. Диннең аны гына түгел, аның сәламәтлеген, аның гаиләсен, аның әлбәттә, аның бөтен галәмен дигән. Менә шуңа күрә безнең монда бигрәк тә ул бер изге симфония булып бара дип күрәм мин. Һәм монда бик зур, без бик бәхетле милләт булактан. Бик бәхетле милләт. Безнең халкыбызга Аллаһ Тәгалә хак һәм пак дин биргән. Бу бүләк Аллаһ Тәгаләдән безнең халкыбызга шундый җәүһәрле, шундый тирән мәгънәле тел биргән. Безнең телебездә бит сүгенеп тә булмый.
şu kadarı pak менә гарәп телендә сүгенеп була, урыс телендә сүгенеп була. Анда башка телләрдә дә сүгенеп була, ләкин татар телендә сүгенгәннән соң ул синең сүгенеп әйткән сүзең дә теге аның эффекты андый түгел. Тәэсирле түгел. Шу бу бит могҗизасы, безнең телебезнең могҗизасы бу. Моны без аңлап бетермибез. Без аны теге хәзер дә безне елмайдырта инде ул фикер. Шуңа бит инде. Менә бу безнең телебезнең мукаддас тел икәнлегенә бер Затлы тел икәнлегенә. дәлил, мукаддас затлы тел икәнлегенә зур дәлил булып тора дип мин күрәм. Шушы затлы мөкаддәс телнең ясы татар дигән безгә шундый милләт атамасы да табылган һәм шушы татар атамасын инде саклап, кадерләп, юймыйчан, югалтмыйчан киләчәк буыннарга ата-бабаларыбызның, әби-бабаларыбызның әманәтен саклап шулай бит әманәт итеп бирелгән ул безгә. Инде киләчәк буыннарга тапшырырга насыйп булсын.